Күңелләрдә яз сулышы хаким иткән кичтә сезне сәламлебез, хөрмәтле телевизор караучылар. Саба дулкыннары телевидениесында атна информацион программасының чираттагы чыгарылышын карарга чакырабыз. Кыскача кайбер темалар турында. Инсафлының теле саф, районыбыз җитәкчеләре матур сөйләм телен үзләштерде. Милләтләр төрле булса да, туган телгә мәхәббәт безне берләштерә. Шәмәрдән үсеш лицейында туган телләрнең 2нче республика фестивале узды. Татар кызы 2021 республика күләм бәйгесенең җиңүчесе Саба кызы. Хәзер әлеге һәм башка темалар турында тулырак сөйләрбез. Узган атнада район мәдәният йортында районыбызның оешма предприятие хуҗалык җитәкчеләре өчен сөйләм теле һәм чыгыш ясау сәнгате нигезләре дип аталган татарча мастер-класс үткәрелде. Аны Казан дәүләт мәдәният институты белгечләре атказанган артистлар оештырды. Тел кешеләрнең иң әһәмиятле аралашу чарасы, фикерләү һәм культурага ирешү коралы. Шул корал белән оста эш итә белү, фикерләребезне ачык һәм төгәл итеп белдерү бик мөһим. Без бит инде төрле җыелышлар үткәрәбез. Авыл җирләре буларак халык алдында чыгышлар ясыйбыз. Безнең инде сөйләм һәм фикеребез төпле булырга тиеш. Менә бу атказанган сәнгать эшлекләре безгә мастер-класслар күрсәттеләр һәм чыгыш ясаганда, халык белән аралашканда үтемле булсын өчен үзебезнең чыгышларыбыз төрле фикерләрен, төрле алымнарын өйрәттеләр. Һәр район үзәгенә килеп, райондагы төрле һөнәр иясе булган төрле дәрәҗәдәге җитәкчеләр белән матур итеп, саф татар телендә, сәнгатьле итеп чыгыш ясау осталыгы турында үзебезнең тәҗрибәбез белән бүлешү турында сүз булды безнең ректорыбыз белән. Без әлбәттә бер яктан сөендек, чөнки нәкъ менә безгә күз төшкән, икенче яктан безгә ышаныч белдерелгән, бит икенче яктан әлбәттә без аңлыйбыз, бу бик тә җаваплы эш. Россиядә беренче булган әлеге проект белән педагогика фәннәре кандидаты Илсөяр Шихапова таныштырды. Ул район башлыгына сөйләм теле һәм чыгыш ясау сәнгате нигезләре турында язылган китапны тапшырды. Үзебезнең кимчелекне барлап, киләчәктә аның өстендә эшләү, ул безнең бөтенебезнең бурыч дип уйлыйм. Шуңа инде мин әйтәсем килә, беренчедән дәүләтебезнең җитәкчеләренә бик зур рәхмәт. Шушындый игътибарлык булдыру һәм инде безнең менә культура институтын өстенә аларга җаваплылык дөресен әйтергә кирәк. Мәдәният аша безнең иң олы элемтә халык белән Аминларга, шундый бурычларга, аминларга уңышлар. Сөйләмнең төзек матур булуында төрле авазларның дөрес әйтелеше дә бик мөһим. Бу хакта педагогика фәннәре кандидаты, Казан дәүләт мәдәният институты доценты Зинфира Ибатова шактый гына мәгълүмат җиткерде. Сүзлек авазларының һәрберсенең үзенең артикуляциясе бар. Халык алдында чыгыш ясаганда тез буыннары калтыравыннан, нерв киеренкелегеннән котылу күнегүләрен Азат Зарипов күрсәтте. Раушан Шәрипов исә сәхнәгә чыгар алдыннан дөрес сулыш алу кирәклеге турында сөйләп, күнегүләр тәкъдим итте. Тагын менә берничә күнегү итеп китәсем килә. Әлбәттә, иң курккан нәрсә сәхнәгә чыгу, аудитория алдына чыгу. Ул вакытта каушыйсың. Бөтен тез буыннары калтырый башлый, йөрәк сикерә башлый нигәдер. Декан урынбасары Әлфис Галиуллинның моңлы тавышы тамашачыларны әсир итте. Шулай ук башка мөгаллимнәр дә сәхнә осталыкларын күрсәтте. Очрашуның икенче өлешендә җитәкчеләр белгечләрдән алган белемнәрен практикада ныгытты. Үзләрен төрле күнекмәләрдә сынап карады. Моннан соң инде үзебезнең шушы мөгаллимнәребезнең алымнарын кулланып, тагыдаган матур итеп сөйләргә, үзебезнең телебезне, мәдәниятебезне, гырыф-гадәтләребезне барларга, халыкка аңлатырга өйрәнербез. Тел кешенең кемлеген аңлата ди халкыбыз. Сүзеңнең үтемле булуын телисең икән, димәк, сөйләмең дөрес, фикерең үткен булырга тиеш. Җитәкче урыннарда эшләүчеләр өчен бу бигрәк тә кирәкле.
Туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы уңаеннан чаралар программасын дәвам итеп Шәмәрдәннең үсеш лицейы базасында туган телләрнең 2-нче республика фестивале узды. Анда республикабызның 11 районыннан укучылар, укытучылар, Казан Идел буе федераль университетының чит ил студентлары катнаштылар. Тулырак біз әзерләгән хәбәрдә. Nama saya Rizal Agung Kurnia, saya berasal dari Indonesia. Merhaba arkadaşlar, benim adım Emir. Ben bugün Türk ülkesinin, Türk milletinin tanıştırmak istiyorum. Ne togoy Mohamed ne bu Malila. Ne sojalin bari lo ka seyambi. Ni ala sonama mena aulani soja. 여러분 안녕하세요. 저는 한국에서 왔습니다. 여러분 만나서 정말 반갑습니다. Сөйләшсәк тә төрле телләрдә, без җырлыйбыз дуслык телендә. Сәхнә түреннән үз телендә сәлам бирүче бу студентлар дөньяның төрле кыйтгаларыннан җыелып, Казан Идел буе федераль университетында белем алучы студентлар. Ел вакыйгасы бүген аларны менә шулай Саба җире белән очраштырды. Шәмәрдәннең үсеш лицейы базасы туган телләрнең 2-нче республика фестивален уздыру мәйданы итеп сайлап алына. В Шамарданском лицее трудятся талантливые, творческие, любящие свою работу, любящие свой предмет, свою профессию, любящие детей, преподаватели. Җитәкчелекнең теләге менә шундый чаралар аша төрле милләт вәкилләрен үзара дуслаштыру, гырыф-гадәт, милли йолалар белән таныштыру. Бүгенге көндә университетның һәр факультетында да төрле чит илләрдән студентлар белем ала. Төрле илләрдән килгәннәр, төрле милләтләрдән, төрле диннәрдән менә шуларны алып килеп, аларны бу лицей укучыларына күрсәтергә һәм аларның үзләренә дә берәр тәҗрибә алу өчен, чөнки алар үзләренең культураларын да, мәдәниятләрен күрсәтәләр һәм үзләре дә башка безнең шул Саба районының милләтен күрерләр инде иншалла. Туган телләрнең 2-нче республика фестивале районыбыз җирлегендә 6-нчы мәртәбә оештырыла. Соңгы 2 елда ул Казан федераль университеты белән теләктәшлектә уза һәм елдан-ел программа киң колач ала. Бу эш башлангычында торучыларга университет ректоры кулы белән рәхмәт хатлары да тапшырылды. Шәмәрдән лицей укучылары һәм кунакларның матур сәхнә чыгышларыннан соң эшлекле өлеш башлады. Фестивальдә катнашучылар группаларга бүленеп, төрле юнәлешләр буенча сәяхәт итеп, татар халкының йолалары, тарихы, гырыф-гадәтләре белән таныштылар. Азиз Гурбанов татарларның милли ризыгы тукмаш кисүгә бик теләп алынды. Үзбәкләрдә аш-су тирәсендә иратның кайнавы гадәти күренеш ди үзе дә. В Узбекистане мужчине очень, как сказать, хорошо готовить в семье. Какие-то праздники будет, еще что-то. Мужчине готовить, плов, хорошие блюда. Готовим мы. Лицейның һәр почмагында, кабинетында бик үзенчәлекле күргәзмә мәйданчыклары эшләде бу көнне. Мастер-классларда төрле милләтләрнең юлалары белән танышырга, аларның кул эшләрендә катнашу мөмкинлеге дә тудырылды. Кытай кызы Котия Мида славян халыкларының йорт сакчысы курчакларын үз кулы белән ясау матур тәэсирләр калдыра. Сегодня очень рада участвовать в этом мероприятии. Я замечала, что здесь дети очень рады, и они поют, хорошо танцевают. Я думаю, что это очень хорошо. И кроме того, сегодня я сама делаю эту вещь, я думаю, что очень хорошо. Я сегодня учу очень много. Если в следующий раз я тоже хочу участвую в такое очень значительное мероприятие. Чит ил студентлары фестиваль кысаларында үзләре дә укучылар өчен тел үзенчәлекләрен исәпкә алган мастер-класслар үткәрделәр. Аерым алганда француз, немец, Кытай телләре буенча үзенчәлекле чыгышлар булды. 26 мартта Казанда университет ачык ишекләр көне үткәрә. Соңыннан барлык катнашучылар бу чарага чакыру алды. Районыбызда Саба бала һөнәр проекты старт алганга 2 ел тула. Бакча балалары һәм кече яшьтәге мәктәп укучылары төрле оешмаларга йөреп, һөнәрләр серенә төшенәләр. Берникадәр тәнәфестән соң проект эшен дәвам итте. Тулырак Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә. Ах, оят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Сөекле шагыйрыбыз Габдулла Тукайның шигъри юлларында дөрестлек ярылып ята. Тирә-ягыбыздагы барлык әйберләр кешенең тырыш хезмәте ярдәмендә килә. Балалар һөнәрләр белән кичкенәдән үк кызыксына башлый. Бала чакта алган белем ташка язган сүз белән бер дип юкка гына әйтмәгән бит акыл иясе. Һөнәрләр турында күбрәк сөйләшеп, алар турында белем туплау Бала һөнәр проектының иң төп максатларыннан берсе. Без Саба дулкыннары телерадио компаниясендә дә нәниләрнең килүен көтеп алабыз. Бу атнада Шәмәрдән авылының 1-нче номерлы әкият балалар бакчасыннан килгән сабыйларны кабул иттек. Башта бергәләп телевидение ни өчен кирәк дигән сорауга җавап эзләдек. Презентация барышында нәниләр бу өлкәдә эшләүче һөнәр ияләре белән таныштылар.
Теге яки бу һөнәрне башкару өчен кирәкле сыйфатлар ачыкланды. Мы приехали снимать, как тебя зовут? Ксюша. Вот Ксюшу приехали снимать. Скажи, пожалуйста, сколько тебе лет? 6. Балаларга практик өлеш бигрәк тә ошады. Сабыйлар үзләрен оператор, диктор, корреспондент буларак сынап карадылар. Праздник мать дети ждут, ведь это лучших в мире дам. Праздник девочек и мам, праздник бабушек родных и сестричек дорогих. Праздник женщин всей страны, от Камчатки до Москвы. Тырыш хезмәтләре һәм аеруча игътибарлы булганнары өчен Галимов Самир һәм Шигапов Кирилл өстәмә барска да ия булдылар. Яраткан хезмәтең булу зур бәхет. Үз кәсебеңнең остасы булу өчен һөнәрне яратып, күңелеңә ятышлысын сайлау кирәк. Бала һөнәр проекты нәкъ шуңа ярдәм итә. Шушы көннәрдә Саба район үзәк китапханәсендә Гатауллин Мәгданур Хидият улының 80 яшьлек юбилей кичәсе үткәрелде. Бер дигән гаилә башлыгы мактаулы хезмәт юлы үткән Мәгданур абый бүгенге көндә дә янып көйеп яши. Мәгданур абый Саба үзәк китапханәсе каршында эшләп килүче өлкәннәр клубының актив әгъзасы. Китапхана хезмәткәрләре аның 80 яшьлек юбилеен зурлап, җилдәй җитез узып киткән гомер дигән кичә үткәрде. Мәгданур абый югары дәрәҗәгә үзенең фидакар хезмәте белән ирешкән шәхес. Сельхозтехника берләшмәсендә 50 еллык стажы булган, үзенә алмаш әзерләп, эшен 72 яшендә механика участогы цехы начальнигы булып тәмамлаган хезмәт батыры. Хезмәттәге уңышлары өчен 3нче дәрәҗә хезмәт таны ордены белән бүләкләнә. Саба авыл советы, Тайсыр югары советы депутаты булып та сайлана. Мәгданур абыйның хезмәт юлындагы кайбер сәхифәләргә күз салдык. Бернат Мубаракис ул вакытта управляющий бик каты йортлар салды. 300 кешедән 300 семьядан артык кешене семьяга йортлы итте. Аның хезмәте бәяләп бетергесез Саба халкы каршында. Шунда минем ярдәмне бик тойды ул. Мин депутат буларак ул депутат кагазына блокнотына язалар та кирәк берләрне Казанга барып алалар бирәләр иде. Bütün трубаларны, неләрне, төбә калайларын, шифрларны бик күп берләрне минем аркылы алды ул. Безнең заманда 60 яшьтән чыгалар иде. 60 яшьтән чыктым пенсиягә. 1-2 ел эштән җибәрмәделәр, турып торал дип аннан киттем эштән китүгә мине Фатихов әскәр дигән кеше, Мөҗифа начальнигы, Мәгданур абый мин сине кайчаннан бирле көтәм, миңа токыр кирәк дип, мине Мөҗифа цехына эшкә алды. Бойлар сабасында яшәүчеләрнең күбесе Мәгданур абыйны тырыш, уңган, бик ипле, алтын куллы кеше икәнен беләләр. Кичәдә аның турында бик җылы сүзләр әйтелде, хатирәләр искә алынды. Юбилейга тәбрикләү сүзләрен Саба машина технология станциясе директоры Илшат Миннабаев, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова, Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсан Билалова һәм башкалар җиткерде. Мәгданур абый лайыклы ялда булса да, актив иҗтимагый тормыш белән яши. Өлкәннәр клубы эшчәнлегендә дә теләп катнаша. Гаиләсенә, җәмгыятькә кирәклеген тоеп яшәү аңа картаймаска, яшь булып калырга ярдәм итә ди Өлкәннәр клубы җитәкчесе Габид Фәрхетдинов. Шын тормыш кешесе инде ул. Яшьтән эшләп үскән, үзенең хезмәте белән шушы биеклекләргә җиткән. Татарстан Советы, Татарстан Верховный Советы депутаты булган кеше ул. Үзенең эшендә ул төгәл нечкә специалист. Шуңа күрә ул һәркемгә кирәк булды. Токарный станокта эшләде, токар булып эшләде. Ул техник янында йөргән кеше, аны һәркем белә, һәркем хөрмәт итә. Беркем дә кире какмады. Һәрберсенә хезмәт итәргә тырышты. Менә шуның белән ул кеше күңеленә кирип калды. Мәгданур абыйның һөнәрләре бик күп. Кичкенәдән үҗәтләнеп гармунда уйнарга да өйрәнгән һәм кичәгә килүчеләргә дә аны тыңларга насыйп булды. Саба таңнары газетасына мәкаләләр язуында кичә барышында белдек. Билгеле, һәр башлангычында, һәр эшендә гаиләсенең теләген, теләктәшлеген тоеп яши ул. Тормыш иптәше Гадия белән игелекле ике ул үстереп, онык-оныкшыклар белән мәш килеп гомер кичергән чаклары. Шөкер Аллаһыма, мин тормышымдан канагат, балаларымдан канагат, семьямдан канагат. Оныкчыгым бар, мин Дәү бабай хәзер Аллаһның биргәненә шөкер. Намазларымны калдырырга тырышам мин.
Кичәдә юбилярны тәбрикләп җырлар яңгырады. Сагынып искә алырлык үткәннәре, бик бәхетле бүгенге көне, өметле киләчәге булган Мәгдәнур абый Гатауллин нәшләй тормыштан иям, матурлык табып яши һәм шуның белән күпләр өчен үрнәк булып тора. Республика күләмендә старт алган Татар кызы 2021 бәйгесе районыбыз кызына зур җиңү алып килде. Бу зур яңалык 6 март көнне Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясендә матурлык, сәләт һәм милли традицияләр бәйрәменең финалында ачыкланды. Быел Татар кызы 2021 исеме өчен Татарстанның төрле районнарыннан, шул исәптән Казан шәһәреннән 12 кыз көч сынашты. Саба районы данын быел бу бәйгедә барлык зона ярымфинал этапларын җиңеп чыгып, районыбызның Казанчы Бигәнәй авылы кызы бүгенге көндә Казан шәһәрендә хезмәт куючы Айгөл Әсхәт кызы Кыддусова яклады. 2 атна дәвамында бәйге тотучылар төрле белем бирү программаларын үткәннәр һәм мәдәни чараларда катнашканнар. Кызлар өчен татар бистәләре буенча экскурсияләр, кулинария, кул эшләре һәм этикет буенча мастер-класслар оештырылган. Татар тарихы һәм бөек татар хатын-кызлары язмышы белән таныштырганнар. Моннан тыш бию, вокал һәм нәфис сүз буенча педагоглар да дәрес биргән. Бәйге кысаларында кызлар тамашачыларга Зәңгәршәл спектакленнән үзек тәкъдим иткәннәр. Бу аларга үзләренең актерлык осталыкларын ачарга да мөмкинлек биргән. Интеллектуаль бәйгедә дә алар сынатмаган. Шулай ук бәйге вакытында кызлар өчен онлайн тавыш бирү системасы да оештырылган иде. Ә хәзер әйдәгез райондашыбыз Айгөл Кыддусованың бәйге вакытында үз-үзен тәкъдим иткән чыгышын карыйк. Күпме генә гаҗәеп аһәңле телләр ишетсә дә, туган телен, туган илен яратуы кимәми. Юкса үзләренең гаилә бизнесы, Сабадагы чит төбәкләргә дә даны таралган дәва кошлары фермасында рекламаны алып баручы, иминият оешмасында юрист булып эшләүче Айгөл бүген әлеге сәхнәдә басып торыр идемени. Сәнгать белән генә түгел, ул спортка да башлый. Аш-су пешерергә дә оста, шигәргә дә ярата. Кыскасы, чын хуҗалык. Минем максатым сәхнәгә чыгып танылу түгел, үз күземне табасым килә. Минем өчен туган йорт, туган нигез төшенчәләре беренче һәм изге. Һәрбер кеше үз күзен эзләүне нигезеннән һәм нәселеннән башларга тиеш дип саныйм. Хыялым үзебезнең нигезне күтәрү. Катнашучыларны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтендөнья татар конгрессының милли шура рәисе Васыл Шайхразиев исеменнән Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе Данис Шакиров сәламләде. Ул бәйге тотучыларны бөек татар хатын-кызларының дәвамчылары дип белдерде. Кичәнең иң дулкынландыргыч өлеше ул әлбәттә Татар кызы 2021 бәйгесенең иң төп җиңүчесен игълан итү булды. Ә җиңү бәхете 24 яшьлек Саба районы кызы безнең Айгөлебезгә елмайды. Гран-при титулын һәм халык мәхәббәтен яулады ул. Айгөлнең алган хис кичерешләрен тыңлыйк. Бүгенге көндә финалда мен җиңәрмен бер дә уйламадым. Үзем турында уйламадым. Уенда булды бер ничек космик алар чыгачаклар дигән. Ләкин үземнең исемемне җиткәч мин шундый шоклы, шундый дулкынлы барлыкка килдем. Һәм шушы конкурста катнашканыма әйтсәм рәхмәт. Барлык туганнарыма, Саба районы ул минем туганнар. Татар теленә, милләтенә рәхмәтем бар шушы татар конкурсына. Татар кызларын шушы татар илә уйнатканга. Шулай ук Казан гүзәлендә ачыкладылар, бу исемгә Илүзә Мәхсүмова лаек булды. Барлык катнашучыларны төрле номинацияләрдә бүләкләделәр. Ә Айгөл Хаситә калфа һәм акчалата сертификат белән бүләкләнде. Җиңүче кызлар көзен Ташкентта узачак Татар кызы 2021 халыкара бәйгесендә Татарстан данын яклаячак. Халыкара Татар кызы бәйгесе матурлык, сәләт һәм милли традицияләр бәйрәме. Татар кызларының күркәм сыйфатларын, халкыбызның гореф-гадәтләрен, телен, мәдәниятен саклау һәм үстерү, сәләтен күрсәтү бәйгенең төп максаты булып тора. Авыл җирлекләрендә кышкы спартакиадлар уздыру матур гадәткә әверелде. Шуларның чираттагысы 7 март көне Сатыр җирлегендә узды.
Төрле көмәк чаралар авыл кешесен берләштерә. Пандемия вакытында төрле бәйрәм, спорт чараларының тукталып торуы да халыкның актив тормышын чикләде. Шөкер, хәзер әкренләп кешелек элеккеге күмәк тормышка кайтып килә. Үзара аралашу, бәйгеләрдә катнашу, сусаткан чорда төрле ярышларны берләштергән Спартакиада исә авыл халкын уятып җибәргәндәй булды. Кышкы бәйрәм сатыш җирлегендә соңгы елларда бик популяр. Монда катнашу өчен төрле районнардан да командалар килә. Һәм быел да ул шулай булды. Катнашучыларны бәйгенең иганәчеләренең берсе булган Саба җәмгыятенең сатыш бүлекчәсе рәисе Фәргать Сәүбанов, авыл җирлеге башлыгы Фаил Шафигуллин, район башлыгы урынбасары Расих Закирҗановлар сәламләде. Җирлегебездә спорт күтәрелү зур роль уйнады ошо спартакиадлар һәм шуның хисабына бездә менә яңа мәдәният йорты салынып килә. Спорт залы саны күрә алачаксыз. Төрле төстәге сирасында әйтәм инде икенче елларга Алла бирсә шушы ике залда уйный торган булабыз. Тагын да зуррак итеп исән сау булсак барыбызда зурлап инде менә шушы яңа мәдәният йортын, спорт йортын салырга мөмкинлекләр торган өчен үзебезнең президентыбызга, шулай ук район башлыгы Раис Миргалиевичка, Саба районы җитәкчелегенә, эшләүчеләргә рәхмәт. Инде безнең спорт инде ул җирлектә бик алга киткән. Үзебезнең волейбол егетләре, мини-футбол егетләре бөтенесе дә зур нәтиҗәләргә катнашып, зур нәтиҗәләргә ирешеп катнашалар. Көрәш буенча да, чаңгы буенча да, башка төрләр буенча да безнең җирлегебез Аллага шөкер беренче урында бара. Сезгә дә авытмыйча матурлыгын әйтеп, шушы таләпләргә китереп инде учаваться итмичә матурлыгын әйтеп, шушы Спартакиаданы уздырып җибәрүебезне теләп калам. Сатыш авыл җирлеге башлыгы белдергәнчә, Спартакиада 7 дисциплина буенча оештырылды. Монда 200-дән артык спортчы катнашты. Волейбол ярышында гына да Саба, Теләче, Әтнә районнарыннан 10 команда очрашу үткәрде. Сатышның үзеннән генә дә 3 команда куелган иде. Шулай ук Бигәнәй, Тимершык, Курсабаш, Юлбат, Симет, Теләче районы үзәк бистәсеннән, Измәдән, Әтнә районыннан Шахтер командалары үзара көч сынашты. Командалар сафы күп булгач уеннарда киеренке барды. Һәркем өчен бәйгедә җиңү теләге көчле булды. Ничек кенә булмасын, җиңү-җиңмәүгә караганда катнашу үзе бер күңел ачу иде. Нәтиҗәләргә күз салсак, сатышта үткән Спартакиада Курсабаш волейболчыларына җиңү китерде. Икенче урынны Тимершык егетләре алып кайтып китте. Өченче урында Әтнә районы уенчылары урнашты. Шашка шахматта балалар да, ир-атлар да, хатын-кызлар да рәхәтләнеп көч сынашты. Үз категорияләрендә шахмат уенында Шәмәрдәннән Нияз Низамиев, Икшермәдән Рамиля Нургалиева, Шашка уенында Юлбаттан Илфат Сөнгатов, Сатыштан Илюзия Султанова җиңүгә иреште. Ярышлар саф һавада да оештырылган иде. Кыш булгач, чаңгысыз да булмый, чөнки ул чын мәгънәсендә кышкы спорт төре. Трассада бик яхшылап әзерләнгән, кояш та көлеп тора, чаңгыда шулар өчен менә дигән көн. Узышта исә мәктәп укучылары да, ир-атлар, хатын-кызлар да катнашты. Бирелгән дистанцияны бер тында йөреп килделәр. Бу спорт төрендәге нәтиҗәләргә килсәк, укучылар арасында үз яшьләрендә финишка беренчеләрдән булып Байлар Сабасыннан Самир Даминов, Зөлфәт Ханнанов, Шәмәрдәннән София Галимова, Әдилә Хөснетдинова, ир-атлардан Шәмәрдәннән Улугбек Вәисов, Илдус Хабибуллин, хатын-кызлар арасында Сатыштан Илюзия Султанова, Шәмәрдәннән Хания Галимуллиналар килде. Шулай ук спорт сөючеләр үзләрен стөл теннисы, аркан тартышу һәм татарча көрәш бәйгеләрендә сынадылар. Соңгысында Абсолют Батыр исемен Сатыш егете Язнур Гарипов алды. Кышкы Спартакиада уеннары иганәчеләр тарафыннан финансланган иде. Җиңүчеләр грамота һәм истәлекле бүләкләргә лайык булды. Шенче көн хатын-кызлар арасында волейбол буенча Саба районы чемпионатының финал уеннары үтте һәм зона этабы җиңүчеләре ачыкланды. Мәгълүм булганча, ел сайын районыбызда хезмәт коллективлары һәм авыл җирлекләре арасында төрле спорт бәйгеләре алып барыла. Волейбол ярышлары шуларның берсе. Хатын-кызлар һәм ир-ат командалар үзара лидерлык өчен көч сынаша. Уен сезоны дәвамында хатын-кыз командалары үзара ныклы көрәштә волейбол уеннарында җиңү өчен бәйге тотты. Барлыгы 23 команда. Соңгы хәлиткеч уеннар 3нче көн 10 мартта Саба спорт комплексында үтте. Бу көнне 2 лигада, югары һәм Надежда лигаларында командалар көч сынашты. Командалар арасында очрашулар бик киеренке һәм кызыклы алып барылды. Бәләкәч һәм башкарма комитет уенчылары арасындагы уенга күз салып алыйк.
Җанатарлар да һәр кайсы үзләренең көчен көч биреп торды. Шунысын да билгеләп үтәргә кирәк, җанатарлар урыннарында гына утырып калмыйча, уен мәйданы янында ук кызларга уен дәрте өстәп торды. Җиңүчеләр һәр ике лигада ачыкланды. Район чемпионатының зона этабында үзләренең кичке ялларын жәлләмичә, көндә шөгыльләнергә һәм уеннарга йөргән хатын-кызларны район башкарма комитеты җитәкчесе Марат Ишниязов тәбрикләде. Инде нәтиҗәләргә килсәк, призлы урыннарны иң көчле дип табылган командалар бүлеште. Югары лигада 4 урын билгеләнгән иде. 4нче урынны Салым инспекциясе уенчылары яулады. 3нче урынга финансистларның беренче командасы кызлары, 2гә Саба Арена командасы урнашты. Ә җиңүче булып беренче баскычка быелгы уен сезонында да муниципаллар волейболчылары күтәрелде. Надежда, ягъни Өмет лигасы уеннарында 3нчегә Шоколад, 2нче урынга Бәләкәч командалары лаек булды. Җиңүче булып бу категорияда башкарма комитет волейболчы кызлары танылды. Шулай ук волейбол ярышларының иң яхшы уенчыларын да тәбрикләделәр. ГТО нормасын үтәүчеләрне дә котлады. Хәзер командалар район этабында көч сынашачак. Сез Саба Дулкыннары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Борчыган сораулар, проблемалар булса, алар турында Саба Дулкыннары телевидениесына мөрәҗәгать итә аласыз. Атна информацион программасында аларны бергәләп хәл итәргә тырышырбыз. Белешмәләр өчен телефон номерларын сез хәзер экраннарда күрәсез. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик. Хәзер реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруында кабат очрашырбыз.